Сәнмесіз турыдан тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгөл Бәдірдинова бүгін программада. 100 меңгә бер генә була торган очрак. К сожалению, произошел разрыв аневризмы, кровотечение, клинической смерти и смерть. Иннополиста 35 яшьлек ир-атның үлеменнән соң медицина ярдәме күрсәтү буенча нинди карарлар кабул ителә? Айза Шаймарданов. Бүгінгісі ертегі һәм киләчәк машина төзелеше команда технологиялары кая таба атлый. Станокның памятина кертелә программа. Шул программа буенча уже определенная траектория буенча инструмент йөри. Казанда узган махсус күргәзмәне Нияз Рахман күреп кайтты. Казан-Мәскәү арасы уңай гына барасы. Тимер юл поездларында яңа вагоннар. Аларда берничә тукталышны тәризәмә җитеп узды. Бик сирәк очрак 100 меңгә бер генә була торган Иннополис шәһәрендә яшәүче 35 яшьлек ир-ат ул 3нче группа инвалид була, эчәк авыруының катлаулануыннан үлә. Исезгә төшерик ул үзен эштән начар хис итә башлый, беренче тапкыр ашыгыч ярдәм чакыргач табиблар аңа ярдәм күрсәтә. Бу вакытта Денис Хлякин сырхауханәгә барудан баш тарта. Соңрак хәле начарая, ашыгыч ярдәмне кабат чакыралар. Алга таба вакыйгалар ничек бара һәм бүген Иннополиста медицина ярдәме күрсәтү буенча нинди карар кабул ителә? Айзат Шаймарданов. Иннополиста медицина үзәгендә килеп чыккан хәлне тикшерәләр. Шәһәргә бүген сәламәтлек саклау министры килде. Данный случай был проинформирован наш президент Рустам Нургалиевич Миңнеханов. Президент Рустам Миңнеханов әлеге мәсьәләне үз контролына алды. Сәламәтлек саклау министрлыгы эшкә тикшерү алып бара. Төрле белгечләр җәлеп ителде. Денис Хлякинның үлеме сораулар уята, аның хәле университетта лекция укыганда начарая. Второй раз взяли из дома, первый раз было обращение в учебный корпус университета. 2046. Да, первый вызов был отказ. Табиблар университетта аңа беренчел медицина ярдәме күрсәтә, ләкин ул сырхауханәгә барудан баш тарта, хәле тагын да начарая, кабат ашыгыч ярдәм чакыралар. Табиблар аны югары станга алып китә. Было проведено лечебное мероприятие и диагностика. Хастаханәдә диагностик тикшерү үткәрәләр. Нәтиҗәләрдән чыгып, югары стан табиблары авыруны югары дәрәҗәдә дәвалаучы 7нче хастаханәгә күчерү турында карар кылалар. Табиблар пациентны Казанга 7нче хастаханәгә күчерәләр. Госпитализация произошла в 2 часа ночи. Төнге 2дә 7нче хастаханәгә китерәләр. Тикшерү нәтиҗәсендә аортның аскы өлешендә аневризм дигән диагноз куелды. Сирәк очрый торган авыру. Халыкара норма буенча 100 меңгә бер кешедә генә күзәтелә. Кызганыч, эчтә кан тамыры шартлый. Башта клиник үлем, аннан Клянкинның гомере өзелә. Денис Хлякин 3нче группа инвалид булган. Аның ишәктә патологиясе була. Бу уңайдан табиблар кабат искә төшерә. Госпитальләштерүдән баш тартырга кирәкми. Уважаемые жители, только врач знает, только медицинский работник знает о тяжком состоянии пациента. Денис Хлякинның үлеменнән соң министр Марат Садыйков җитәкчелегендә медицина хезмәте күрсәтүне яхшырту турында фикер алыштылар. Специфика молодое население очень. Иннополиста яшьләр һәм балалар күп, шуңа да кичекмәсә медицина ярдәмен күрсәтүне яхшырту төп бурычларының берсе. Иннополис халкының ихтыяҗы канәгатьләндереләчәк, монда медицина ярдәме көчәйтелә. Мы хотели бы на 19 год изменить стратегию. 2019 елда без стратегияны үзгәртергә телибез. Иннополиста халыкның артуын истә тотып, монда Казанның ашыгыч ярдәм күрсәтү станциясе филиалы булдыру турында карар кабул ителде. Икенчедән, беренче ярдәм күрсәтү буенча, моңа кадәр ул 21нче сырхауханәдә булса, моннан соң 7нче клиник хастаханәсе булачак. Анда клиникада, стационарда һәм югары технология медицина ярдәмен күрсәтү каралган. Инде бүгеннән ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәте машинасы йөри башлады, әгым бардан тагын бер машина җибәрергә уйлыйлар. Иннополистан Айзат Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер башка темаларга. Хезмәтнең нәтиҗәлелеген арттырырга цифрлы технологияләр ярдәм итәргә тиеш. Бүген Казанда машина төзелеше буенча махсуслашкан күргәзмә ачылды. Анда президент Рөстәм Миңнеханов катнаша. Машина җыюдагы технологияләрен Казанга 5 илдән 200 компания алып килгән. Бүгенге очрашуда җитештерүчәнлекне арттыруның яңа алымнары турында фикер алыштылар. Бу Владимир Путинның май карарларында билгеләнгән мәсьәлә. Нияз Рахман тулырак. Машина төзелеше күргәзмәсе 18нче тапкыр узганы. Татарстан президенты, Чехияның Россиядәге илчесе Вестислав Пивонько, Германия кунагы Андрес Края ачып җибәрә. Шулай ук алар күргәзмә белән җентекләп таныша. Шундый әйберләр килеп чыга. Шул кискәндән соң. Анарсын чистартмалы да түгел, имәле да түгел. Машина җыю булса, мәгълүмати металлны эшкәртү заманча технологияләрсез булмый. Фирдәвил Искәндәров Чувашиядан тимер кую өчен махсус җайланма җитештерә. Бер тимер кисәген гадәти эшче сәгатьләр буе эшкәртсә, аның станогы саламлы минутлар эчендә башкара. Завод транспортного оборудования
Шоллыда бар завод. Безнеке станоклар белән эшләр. Казандагы предприятиеләр бик күп бар станоклар белән эшли торганнар. Сыйфат, тизлек һәм кеше хезмәтен бик аз куллану, бу цифрлаштыру үз алдына куйган бурычлар, заманча җайланмалар әлеге хыялны чынга ашыра да. Станокның памятина кертелә программа, шул программа буенча уже определенная траектория буенча инструмент йөри һәм детальны ясап чыгара. Күргәзмәдә Россиянең 23 төбәгеннән 180 предприятие үз эшләнмәләрен тәкъдим итте. Чит илдән килүчеләр дә бар. Фәнни үзәкләр ачышлары белән җәлеп итсә, җитештерүчеләр яңатыр транспорт белән шаккаттыра. Әлеге күргәзмәдә күпләрнең игътибарын нәкъ менә әлеге хорт дип аталган техника җәлеп итә. Ул үзебездә нәкъ менә Чаллы шәһәрендә ясалган. Әлеге техниканың уникаль яклары шактый. Беренчедән инде әлбәттә үзебездә Чаллы шәһәрендә ясалган, икенчедән исә ул суда батмый, куры җирдән 60 км/сәгать белән хәрәкәт итә ала. Цифрлаштыру кадрларсыз булмый. Монда ук WorldSkills стандартлары буенча эшче һөнәрләр төбәк чемпионатының йомаклау өлеше бара. Эретеп ябыштыру станокларда токар, фрез эшләре һәм электроника. Берсендә алар монтаж и сборка устройств ясалар. Бүген аларның хәл схемотехника бара. Анары 3нче модуль программирование устройства. Әлеге яшь белгечләргә заманнан артта калмау гына түгел, аннан бер адым алда да барырга кирәк. Бүген зур заводларда цифрлы технологияләр куллану төп бурыч. Владимир Путин май карарларында хезмәт үсешен арттыруны мөһим максат итеп билгели. Предприятиеләр эш нәтиҗәлелеген арттырырга тиеш. Әлегә без чит илләрдән 2 тапкырга калышабыз. Если не уделить этому должного внимания, сейчас будет крайне сложно сохранить свою конкурентоспособность в перспективе. Предприятиям сегодня необходимо ставить перед собой более амбициозные цели. Татарстан, Чехия һәм Германия белән берлектә машина төзелеше өлкәсендә цифрлаштыру буенча эшче төркем һәм кластер булдыра алачак ди президент. Тизлекне киметергә ярамый, чөнки машина төзелеше Татарстанда сәнәгатьнең 20%-ын алып тора. Бу елына 500 миллиард сумнан артык продукция дигән сүз. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казан-Мәскәү арасы рәхәтләнеп барасы, башкалага поезд белән җыйнучы пассажирларга яңа уңайлыклар. Казанга өр-яңа вагоннар килде. Хәзер плацкарт вагоннарда җәен эссе, кышын суык түгел, Wi-Fi да бар. Яңа составта Фәрүзә Мәҗитова йөрде. Казанга яңа вагоннарда бүген иртән Мәскәүдән кайтучы пассажирлар аларның уңайлыгын бәяләргә өлгерде инде. Улучшение, да, чисто. Чиста, розеткалар бар, бик яхшы вагон. Отличается очень многим. Барсы да яңа уңайлы заманча бәдрәфләр вагоннары җылы. Горький тимер юлының Казан бүлегенә 19 өр-яңа плацкарт вагон кайтарылган. Аның 16-сы элеккеге Татарстан поездлары маршрутына премиум составка куелган. Яңартылган вагоннарда Wi-Fi бар. Һәрбер урында USB порт, розетка куелган, кондиционер эшли, җәйге эсседә монда һава температурасы 22 градустан артмый. Менә бу электрон таблода вагон, поезд тукталышлары турында барлык мәгълүмат языла. Здесь отображается все, что происходит в вагоне. Здесь у нас... Вагонда озата баручы Артем Яшин температурны үз бүлмәсеннән кили. 3 ел эшли ул. Иске вагоннар белән чагыштырып сөйли ала. Пассажиры зашли, они сразу видели разницу. Айырманы пассажирлар да шунда ук күреп алды. Аларны шатландырган розеткалар, җайлы уңай матраслар булды. Данные вагоны будут курсировать и уже... Казан-Мәскәү арасында хәрәкәт итәчәк. Шартлар яхшыру пассажирларның кесәсенә сукмаячак. Билет бәясе артмый. 19 вагонның 16-сы Мәскәүгә барса, калган 3-сен Санкт-Петербург юнәлешенә куярга җыйналар. Ә киләчәктә менә шундый утыргычлар булырга тиеш. Аларның стиле дә башка, дизайны да. РЖД вагоннар концепциясен гомумән үзгәртергә планлаштыра. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Яңа ел бәйрәмен алар яңа йортларда каршы алачак. Бүген Лаиш районы Габишов авылында яшәүче 60 гаиләгә фатир ачкычлары тапшырылды. Алар социаль ипотека программасы буенча чирата торучылар, бюджет өлкәсе хезмәткәрләре, грант алучы табиблар һәм ятим балалар. Лейсан Насыров өчен бүген икеләтә бәйрәм 30 яшьлек юбилее һәм фатир ачкычы тапшырылды. Алар бу көнне 3 ел көтә. Моңарчы әти-әниләр белән бер фатирда яшәгәннәр. Квартира бик ошады. Якты квартира, чистая, бит эшләнелгән, бөтен ремонтлары да. Бик шатбыз. Мы решили нарушить все правила
и спустить теперь в дом. Цыпленочка. Мәші урнына Шеби Владимир Автономовны бүген үзенчәлекле бүләк белән каршы алдылар. Ул эшли торган кошчылык фабрикасы аңа көтелмәгән бәйрәм оештыра. Табын әзерли. Район җитәкчелегеннән исә йорт җиһазлары. Владимир әлеге фатирны ятим балалар өчен бирелә торган программа буенча ала. Я заказал уже диван и шкаф. Илдар Идрисов Лаиш районы үзәк хастаханәсендә эшли. Әлеге фатирыңа табибларга грантлар бирү программасы буенча бирелә. В дальнейшем планирую здесь жить. Мин монда гаиләм белән яшәргә телим. Мин әле өйләнмәгән, ләкин бу вакыйганы зарыгып көтәм. Балалар үстереп, тормышка сөенеп яшисе килә. Площадка полностью обеспечена всей необходимой инфраструктурой. Биредә яшәүчеләргә барлык шартлар да тудырырга тырышабыз. Якында 2 балалар бакчасы, мәктәп, спорт майданчыклары, парклар бар. Иң мөһиме Казанга якын. Татарстанда социаль ипотека программасы буенча 13 ел эчендә 113 мең гаилә торак белән тәэмин ителгән. Быел ел азагына кадәр тагын 42 йорт файдалануга тапшырылыр дип көтелә. Габишева авылы Төньяк бистәсендә киләсе елга тагын 2 йорт сафка бастырылачак. Әлеге йорт инде быел декабрь ахырында үз хуҗаларын каршы алырга әзер. Шулпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Эшсез калып ипотекаңны түләй алмыйсың икән, банк каникулына китәсең. Россиянең үзәк банкы фатир өчен түләүне туктатып тору тәкъдиме белән чыкты. Бу яңалык кисәк кенә эшсез калучыларга кагыла. Банкирлар саннары җентекләп өйрәнгәннән соң 30-35 яшьлекләрнең эш урыннарын еш алыштыруын ачыклый. Монда хезмәткәрнең үз теләге генә түгел, эштән куылуы, предприятиенең ябылуы да сәбәп була. Шуңа да эш тапканча ипотека түләүне туктатып торып, андыйларга ярдәм кулы сузмакчылар. Бу кирәкле гамәлме? Без бүген казанлылар фикерен сораштык. Ярдәм итә, конечно, кешенең акча табырга вакыты була, яки эшен югалткач эш табырга вакыты була. Смотря от человека. Кешесенә карыйын дәгәрдә ул ялкау җавапсыз булса, мондый чаралар гына аны коткара алмый. Эш булмаса бит түли алмый бит инде. Дәреслектә дә. На инде туктатып. Белмим только, алай бирәләрме соң алай. Туктатып торырга. Әлбәттә. Чөнки аларның возможность булмагач бит инде алар түли алмыйлар аны. Банк ягынан карата ул огромный плюс. Это хорошая инициатива, только главное. Әйбәт фикер инде, оннан соң процентларын артырып куймасыннар гына. Шулай булырга да мөмкин бездә. Беренче вакытта ярдәм итер, конечно, чайга. Но как-то надо пересмотреть ултны тоже, потому что кеше хәбит вакытта шундый кеше эшли, бүген бар эш, иртәгә юк. Татарстанның күп функцияле үзәкләре яңа төрле хезмәтләр күрсәтә башлады. Россия һәм чит ил паспортын, машина йөртү таныклыгы һәм башка рәсми документларны хәзер идән чыкмый гына алырга мөмкин. Моннан тыш оешмада хәзер 150дән артык хезмәт бар. Яңа мөмкинлекләр турында Рания Абдрахманова. Безнең бурыч бар дип әйткәннәр иде, кагаз килгән иде. Бурычы бармы икәнне белер өчен Лилия Кукаркина күп функцияле үзәккә килгән. Бүген биредә суд приставлары бушлай киңәш бирә. Кагазга карап ул әйтте, что безнең бүгенге көндә бернинди дә бурычыбыз юк. Бик зур рәхмәт, что бүгенге көндә именно шундый кеше утыра. Бүген монда 150дән артык хезмәт күрсәтәләр. Әйтик, Җиңү проспектында урнашкан бинада транспортны теркәп, дәүләт автоинспекциясе күрсәткән хезмәтләрдән файдаланырга була. Вчера побывал в ГИБДД. Кичә Юхидига барып кайттым, анда хәтта талон да эләкмәде. Юкка 1 сәгать көттек. Аннары дәүләт хезмәтләре порталаша язылдык та монда килергә булдык. Чиратта утырып көтәргә кирәк булмау сөендерде. В России лишь в 3 отделениях МФЦ. Россиядә эш кенә күп функцияле үзәктә Юхиди хезмәтләре тәкъдим ителә. Татарстанда андый бер оешма бар. Ачылганнан бирле 1500 кеше мөрәҗәгать итте. Күп функцияле үзәкләр хәзер урынга чыгып та хезмәт күрсәтә башлаган. Әлегә бу Казан шәһәренә генә кагыла. Димәк, теләгән һәр кеше өеннән чыкмыйча яки эш урыныннан китмичә генә паспорт, машина йөртү хукукы, торакка хукук кебек документларны алырга мөмкин. Хезмәт килешү буенча күрсәтелә һәм әлбәттә түләүле. Моннан тыш биометрик чит ил паспортын 10 елга да хәзер күп функцияле үзәкләрнең берсендә алып була. Понедельник. На этой неделе у нас был первый. Бу атнаның дүшәмбесендә Авангард урамында урнашкан офиста беренче тапкыр әлеге җайланманы эшләтеп җибәрдек. Әлегә УФМС белгече кабул итә. Быел кертелгән яңа хезмәтләр салым түләү төзелеш теркәү тармагында. Әйтик, салым түләүче шәхси кабинетын хәзер салым инспекциясендә генә түгел, үзәктә дә ача ала. Моннан тыш документларның әзерлеге турында СМС хәбәрләр таратыла башлаган. Кызыксындырган сорауларга җавапны 222-06-20 телефоны буенча алырга мөмкин. Рания Абдрахманова, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстан егете Россия күләмендәге иң яхшы коткаручы. Я хотел продолжить то, так сказать, что начал отец. Утка да суга да керергә әзер булган батыр егет белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Җитди проблемага балалар карашы.
Акча кылып булмаган кишле рухлыгына шын кеше исеменә лаек була. Коррупцияга каршы үткәрелгән иҗади конкурсның җиңүчеләре хакында Гөлназ Сайфетдинова. Бүген Рөстәм Миңнеханов Мәскәүгә эшлекле сәфәре вакытында Россия Федераль салым хезмәте җитәкчесе Михаил Мишустин белән очрашты. Алар Татарстан салым хезмәте эшчәнлеге хакында фикер алыштылар. Шулай һөнәри Крым салымы темасына да тукталалар. Исегезгә төшерәбез, 2019 елдан республика Россиянең 3 төбәге белән берлектә үз эше белән мәшгуль булучыларга салым кертү тәҗрибәсендә катнаша. Михаил Мишустин Рөстәм Миңнехановка эш алымнарының яңа формалары, салым түләүченең виртуаль шәхси кабинеты, мәгълүмат базасын яңарту хакында да сөйләде. Паспортларын дәүләт советында алдылар. Россия Конституциясе көне алдыннан яхшы укучыларга документны парламентта тапшыру күркәм гадәткә әйләнде. Тантаналы чарага республика районнарыннан 31 укучы чакырылган иде. Алар төрле конкурс, олимпиада, спорт ярышлары җиңүчеләре. Паспортларны дәүләт совет рәисе урынбасары Юрий Камалтынов тапшырды. Илебезнең лаеклы гражданины булуыгыз мөһим дип мөрәҗәгать итте ул укучыларга. Һәрбер кеше паспорт алгач, аңа төрле җаваплылыклар кушыла, законнар үти башларга тиеш. Мин дә шу законнарны үтәргә тырышырмын дип уйда калам. Шатсың. Әйе. Бүген дәүләт советында җәмәгать судьяларына да таныклык тапшырдылар. Дәүләт совет рәисе урынбасары Юрий Камалтынов кулыннан төрле район мәхкәмәләреннән 19 хөкемдар яңа документ алды. Тантананың парламентта узуы очраклы түгел. Татарстан җәмәгать судьялары нәкъ менә биредә раслана. Җитди проблемага балалар карашы Казан Кремлендә бүген коррупциягә каршы юнәлтелгән иҗади конкурс җиңүчеләрен бүләкләделәр. Рәсем видеоролик иншалары аша укучы һәм студентлар ришвәтчелекнең начар күренеш булуын аңлата. Җиңүчеләр белән Гөлназ Сайфетдинова аралашты. Рәсем ясадым. Мин яратам бу ярга. 8 яшьлек Нәфис ришвәтчелекнең ни икәнен әле аңлап бетермәсә дә, нинди булырга кирәклекне белә. Рәсемендә үзен ясаган, ялганламый торган малайны. Бөтен кешеләр шундый булырга тиеш. Согласен отчасти, только тут вопрос возник. Если есть вариант. Монсы инде студентлар иҗаты. Техник электрик булырга җыенган егетләр ришвәтчелеккә юк ди, моны яшьтәшләренә дә аңлаешлы рэп телендә җиткерә. Закон сагында коррупциягә каршы номинациясендә җиңәләр. Решили сделать его вирусным. Без роликны вируслы итеп эшләдек, яшьтәшләребез беренче тапкыр карауларын теләдек, ахырчыкта ришвәт бирмичә генә укып, чын белгечләр булып чыксыннар өчен. Нәфис җиңә алган үзен якыннарын хөрмәт иткән чиста намус кеше бер кайчан да ришвәт алу юлына басмас. Монсы инде туган телдә инша язучылар. Бу номинациядәге җиңүчеләрнең эшләре рус, татар, чуаш, таҗик, әрмән телләрендә. Видеоролик, рәсем, инша быел конкурска барлыгы 700 эш кабул ителгән. Понятно, что в молодых людях, в ребятах... Бу эшләрне карагач, яшьләрнең ришвәтчелеккә, ялган урлауга карашы начар булуы аңлашыла. Сез дөньяны ак һәм карага бүлеп карыйсыз. Мәктәп вузны тәмамлап, эшкә урнашкач та шушы дөрес юлны сайлавыгыз мөһим. Бу иҗат эшләрен календарьларда урнаштыру яшьләр өчен узучы төрле чараларда куллануда күз уңында тоттыла. Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Тальцев, Яңа гасыр каналы. Узган гасырда адашып калган мәктәп аны әле һаман күмер белән җылаталар. Дәреслекләрнең 10 ел яңартылганы юк. Сүз Оренбург өлкәсенең Шарлык районындагы Зирекле татар авылы мәктәбе турында. Ул һичшиксез иганәчләр ярдәменә мохтаҗ. Таулар арасында урнашкан 150 кеше яшәгән җирлеккә журналистлардан беренче булып безнең хезмәттәшләр аяк басты. Кечкенә авыл мәктәбенең зур проблемалары турында Фәрүзә Мәҗитова. Мишкә һаман да күмер ягалар. Мәктәп шулай җылытыла. Хәлил Мәүликәев бүгенге көн өчен сирәк һөнәриясе, күмер ягучы. Авылга газ кергән, ә монда юк. Шарлык районының Зирекле мәктәбе төбәктә газ белән җылытылмаган бердән-бер уку йорты. Моннан тышта проблемалар җитәрлек. Компьютер җитми. Шуңа күрә әзрәк кыйнрак инде менә. Китаплар булса бит инде әйбәтрәк. Дәреслекләргә кытлык менә шушындый таушалган әсбаплар белән укыйлар. Электрон китаплары бар-баран. Компьютер булмагач, онсын да ача алмыйлар. Татар теле белән әдәбиятны укыйлар, фольклор түгәрәге эшли. 1 класстан 9 класска хәтле бит инде 1 сәгать һәрбер класска бирелә безгә. Алай бирелсә дә бит инде без фән предметниннән бит инде алабыз. Әзгенә булса да керә расписаниегә һәм аннан әзрәк темаларны алабыз инде. Авыл кечкенә, ә мәктәбе гомергә гөрләп торган. Бүген бары 16 бала укый. Аларны 7 укытучы укыта. Быел 9 класста 5 бала укый. Аларны без
экзаменга әзерлибез. Татар авылы зирекленең мәктәбе онытылган, игътибар җитмәгән белем йорты кебек яши. Тик укучылары да, мөгаллимнәре дә өмет өзми әле. Иганәчеләр табылып, караңгы бинаны җылытыр дип ышана. Чөнки монда игелекле кешеләр булышлыгыннан башка хәлдән чыгып булмас диләр. Алар һәр төрле ярдәмгә риза. Башка телләр белән бергә татарча да укытылучы мәктәп мондый хәлдә яшәргә тиеш түгел. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Мәҗитова, Фирүзә Әбсәләмова, Яңа Гасыр каналы. Хәзер без экраннар каршына профессиональ журналист булырга теләүче укучыларны чакырабыз. Безнең телеканал 2019 елда да Әйдә ТНВ-га конкурсын оештырачак. Анда җиңгән 3 бала КФУның югары журналистика мәктәбендә телеканал хисабына укый. Хәзер исә анда катнашырга теләүчеләргә бердәм дәүләт имтиханнарын дөрес сайларга кирәк. Көн сайын кызыклы шәхесләр белән очрашу. Мин телевидение белән яшим. Талантлы яшьләр, без быел да сезне үзебездә көтәбез. Әйдә ТНВ-га конкурсы 2019 елның апрелендә кабат башлана. Тик сезгә инде бүгеннән үк әзерләнү кирәк, чөнки бердәм дәүләт имтиханын сайлыйсыгыз бар. Конкурс шарты буенча укучыга татар телен яхшы белүгенә җитми, рус теле һәм әдәбияты буенча ЕГЭ тапшыруыгыз мәҗбүри. Соңгысы аеруча мөһим, чөнки рус теле һәм әдәбиятыннан ул имтихан булмаса, татар телен белгән балада конкурста катнаша алмаячак. Аның шартларын кайдан табасы? Моның өчен tnv.ru сайтына керергә кирәк. Беренче битнең өске уң ягында шул турыда мәгълүмат эленгән. Айдан ТНВ 2019 төймәсенә басасы. Аңлатмалы язма ачылачак. Астарак конкурсның тәртибен дә ачып укый аласыз. 11 сыйныф укучылары, шулай ук колледж һәм техникум студентлары арасында Әйдә ТНВ-га конкурсы 2 апрельдән 17 майга кадәр дәвам итәчәк. 3 җиңүче шулай ук КФУда ТНВ хисабына укып, бездә эшләү хокукына ия булачак. Айгөл Бәдретдинова, Яңа Гасыр каналы. Казан Кремленең янгын сөндерү бүлеге җитәкчесе Россия күләм коткаручылар конкурсында җиңә. Никита Семашкин 85 төбәктән җыелган 1000-нән артык көндәш арасында иң яхшы каравыл җитәкчесе дип таныла. Егеткә нибары 23 яшь, янгын сөндерүче һөнәрен сайлауы да очраклыгына булмаган. Ул коткаручылар династиясеннән. Кыю һәм көчле егет белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Санаулы секундтар эчендә киенергә һәм тиешле урынга чыгып китәргә әлеге кадрларны күргән кешеләр ут чыккан дип уйлар. Ләкин бүген коткаручыларның өйрәнүләре. Никита Семашкин Казан Кремленең янгын сөндерү каравыл бүлеге җитәкчесе. Балачактан дзюдо, футбол белән шөгыльләнә. Коткаручы булып эшли башлагач та спорт ярап куя. Все это, в общем, весит около 20 килограммов. Махсус кием һәм җиһазларның авырлыгы 20 килограммнан артып китә. Әгәр махсус әзерлегең булмаса, кичкә аяксыз калуың да ихтимал. Без гел яхшы формада булырга тиеш. Тимер утта сыналган кебек янгын сөндерүчеләр дә менә шундый шартларда чынага. Гадәттән тыш хәлләр вакытында нәтиҗәле эшләү өчен янгын сөндерүчеләр, коткаручылар көн саен менә шундый күнегүләрдә катнаша. Кыскасы, алар куе төтенгә дә, көчле ялкынга да яраклашкан булырга тиеш. Бары тик шундый сынауларны уңышлы үткән вакытта гына Россия күләмендәге ярышларда җиңү яуларга мөмкин. Нәкъ менә Татарстан егете Никита кебек. Бу уңышта әтисенең өлеше зур. Никита коткаручылар нәселеннән. С детства привил меня к спорту, да? Минем бу җиңүемә әтием күп тырышлык куйды. Ул үзе дә коткаручы, спортчы, 2 мәртәбә Россия күләмендә җиңү яулаганы бар. 23 яшьлек коткаручы хезмәттәшләре өчен дә үрнәк. Без үзебезнең хезмәттәшебез белән бик нык горурланабыз. Һәм аннан үрнәк алырбыз дип уйлыйм. Һәм киләчәктә аңа зур уңышлар телибез. Никита тагын бер зур максат белән яшәй. Гаилә корып, акыллы, сәламәт һәм көчле нәселнең дәвамчылары булырдай балалар үстерү. Димәк, кызларга уйланырга урын бар. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Пермдә ватан геройлары көнен билгеләп үтәчәкләр, анда төрле төбәкләрдән Россия геройлары катнаша. Бүген тантаналы чарага Казаннан да озаттылар, алар икәү. Газинур Хайруллин Әфганстандагы тоткынлыктан качуда күрсәтелгән батырлык һәм кыюлык өчен 1996 елда Россия герое исеменә лаек. Аларның экипажы елдан артык әсирлектә була. Пилотларның кыюлыгы һәм осталыгы нәтиҗәсендә исән-сау котылалар. Икенчесе Нелли Епанешникова, Россия герое Александр Епанешниковның тол хатыны. Летчик хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган. Пермдә һәйкәл мәңгелек утка чәчәкләр салып, тантаналы концертта булачаклар. Җәй буе Казанның Кабан күлендә яшәгән аккошлар җылы якларга китмәгән, алар монда гаиләләре белән кала. Бу кошларның тән температурасы 40 градус тиярни тонлыклар. Шуңа күрә алар безнең кышны да әйбәт кичерә. Тик ашау һәм ачык су булса гына. Кабанда андый урын бар, ул Камал театры янында. Белгечләр аккошларга ипи ашатмаска киңәш итә. Иң яхшысы ваклап туралган яшелчә, быдай, арпа кебек бөртеклеләр белән сыйлау. Шулай ук кошларны этләр белән куркытмауны үтенәләр. Ашатырга кирәк, алар бит үзләр кышкыны ашарга таба алмайлар. Без аларны ашатабыз, ипи белән
Киләбез атнага берничә тапкыр. Написано, что нельзя их хлебом кормить. Аларны ипи белән ашатырга ярамый дип язылган, шул хәдәр зыянлымы икән? Ничек кенә булмасын, рационнарын баетырга кирәк. Иң мөһиме килү, ашату, игътибар бирү. Кормить нужно, но по чуть-чуть, в меру. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди яңалыклар, нинди уңышлар? Безнең Татарстан Республикасы Россия күләмендә спорт буенча иң алдынгы төбәк булып танылды. Афәрин. Әйе, спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Татарстан 2018 елда да спортта иң алдынгы төбәк булуын исбатлады. Ирешелгән уңышлар һәм оештырылган ярышлар буенча Татарстан Россиядә иң алдынгы спорт төбәге булып танылды. Мәскәүдә милли спорт лауреатларын бүләкләү тантанасы үтте. Кичәгә ил һәм дөнья күләмендә танылган чемпионнар, җитәкчеләр чакырылган. 11 номинация буенча җиңүчеләр ачыкланды. Белгечләр советы һәм халыкның тавыш бирүләренә карап нәтиҗәләр чыгарылган. Татарстан Республикасы Россиядә иң алдынгы спорт төбәге дип игълан ителде. Милләттәшебез Олимпия уеннары чемпионы фигурлашучы Алина Захитова Россия горурлыгы номинациясендә ел спортчысы булып танылды. Грек-Рим көрәше белән шөгыльләнүчеләр бу көннәрдә Бөгелмәгә җыелды. Анда бөтен Россия күләмендәге турнир уза. Татарстаннан тыш Башкортстан, Самара һәм башка төбәкләрдән 100дән артык спортчы иң көчлене ачыклый. Грек-Рим көрәше буенча 7нче тапкыр оештырылучы ярышлар 7 декабрьгә кадәр дәвам итә. Суга сикерү ярышларында татарстанлылар барлыгы 12 медаль яулады. Бассейн хуҗасы буларак катнашчы яшьләребез сынатмады. Олимпия резервлар училищесында белем алучы Карина Шкляр 3 мәртәбә пьедесталның иң югары баскычына күтәрелде. Я думаю, этот турнир очень важен. Бу турнирның беренче чиратта Татарстан өчен әһәмияте бик зур. Ярыш күпләрнең игътибарын җәлеп итә. Икенчедән, монда бит республиканың иң көчле спортчылары чыгыш ясый. Гадәттә суга сикерү төренә йөзү белән шөгыльләнүчеләр килә. Беренче тапкыр каланчага менеп үзләрен сынап карый һәм шул биеклеккә менгәч яңа хыяллар, җиңүгә омтылышлар барлыкка килә. Я попал, можно сказать, случайно. Очраклы гына килеп эләктем. Башта йөзү белән кызыксына идем. Үземне сынап карарга булдым. Күңелемә хуш килде. Киләчәктә Олимпия уеннары чемпионы буласым килә. Республикабызның 5 спортчысы исәбендә 12 медаль, шуларның 9 алтын. Артем Трубин, Глеб Касьянов та 3 алтын медальле булды. Татарстан президенты кубогына узучы халыкара ярышта җиңү яулаучылар медальләрдән тыш сертификатлар белән дә бүләкләнде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Декабрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта аз булытлы һава. Аязганда температура -12 градуска кадәр җитә. Республикабызда аязучан булытлы һава, төнлә һәм иртән урыны белән кар явачак. Көндез явым-төшемнәр юк диярлек. Төньяк-көнчыгышта чыгышта да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида бераз кар явачак. Температура үзгәрешсез саклана. 7 декабрь көнне дә һава шартлары ләни үзгәрми, юлда бозлауыклар көтелә, игътибарлы булсагыз иде. Пәнҗе шәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аязучан булытлы һава, иртән кар явы көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр юк диярлек, җил көньяктан талган. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз булытлы һава, температура -9 градуска кадәр. Бер булыттан бузда, карда, яңгырда ява диелгән халык әйтемнәрендә. Ничек кенә булса да, күңел җылысын югалтмасак иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Оз клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз.
Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. Температура -8 градуска кадәр. Көньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача тынлыгы 64%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.